көңелдә Байрам килә безгә Ошо тылсымлы төн Тик шатлык килтерһен Хыялдарыбызны Тормышка ашырһын Әйдәгез дусларым бергә Бейейбез яңы елда күңелле каршылайбыз Ак бәхеттәр саф мөхәббәт Һеҙгә мин ысын күңелдән теләйем Әйдәгез дусларым бергә Бейейбез яңы елда күңелле каршылайбыз Ак бәхеттәр саф мөхәббәт Һеҙгә мин ысын күңелдән теләйем Кемдер ишекте бикләп киткән сукырсыктар. Кемдер ишекте бикләгән. Эй! Эй, бу мен сәгыйд Улай Исмәгилевич. Ишекте асыгын әле. Асыгын тәйбелгә әйтә. Эй, болай. Өйләрдә шыршылар Төрле төпле яна Йондызлар йымылдай Бар ботактарында Бәхет һәм именлек Килһен бөтәһенә 12 тулганда Яңы ел төнөндә Әйдәгез дусларым бергә Бейейбез яңы елда күңелле каршылайбыз Ак бәхеттәр саф мөхәббәт Һеҙгә мин ысын күңелдән теләйем Әйдәгез дусларым бергә Бейейбез яңы елда күңелле каршылайбыз Ак бәхеттәр саф мөхәббәт